Güzeller тудырган güzellik. Илгиза Фахранурованың кул эшләре күргәзмәсе шулай дип атала. Күргәзмәдә сәйлән, канва, алмаз мозаикасы белән чигелгән картиналар урын алган. Әни белән сеңлесе шиккән булганнар. Мин аларны күрәлмәдем, шиккәннәрен. Миңа әйттеләр генә. Шулардан күрәм, шуңа шигә башлаганмындыр. Просто мин ачтым, и шигә башладым. Күргәзмәне курарга Мөслим урта мәктәп укучылары да килгән иде. Кызлар шигү усуллары белән кызыксынды. Картиналарның нинди вакыт аралыгында шигелүе турында сорашты. Укучыларның кайберләре үзләренең дә шигү белән мавыгуын сөйләде. Күргәзмәләр күбрәк булса әйбәтрәк булыр иде. Без бүген алмазный вышивкалар карадык. Алар бик матур күренәләр һәм минем дә шулай кул эшләре белән эшли башлыйсы килә башлады. Музейга әдәбият һәм татар теле дәрсе урынына килдек һәм без монда канва эшләре, алмазная вышивка крестиком эшләрен күрдек. Мин аларның эшләвен авыр икән беләм, чөнки үзем дә хәзер авыр шигүчегә. Бу бик катлаулы һәм озак эшләнә торган эш. Миңа бик ошады. Шигү усулларыннан иң авыры канва белән шигү ди Илгиза апа. Картина тудыру өчен бер атнада җитәргә мөмкин. 2-3 айда шигә алам. Барысы да картина үлчәменнән һәм катлаулылыгыннан тора ди ул. Эш процессы исә рәхәтлек бирә. Бер рәсемен натюрморт на фоне природы 15 биттән тора иде. Бер биттән бер ай кирәк булды. 15 ай чиктем. Илгиза Фахранурованың кул эшләре күргәзмәсен күрергә өлгермәгәннәр музейга килә ала. Күргәзмә ноябрь дәвамында эшләячәк. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе.